Исегезгә төшерәбез, ярты ел элек Татарстан Республикасы президенты каршында татар телен саклау һәм үстерү комиссиясы төзелде. Беренче нәтиҗәләр ясау әле иртәрәк, ләкин шул вакыт эчендә шактый проблемалар күтәрелде. Бу министрларның татарча чыгыш ясамавы дисеңме? Ике дәүләт телен белгән хезмәткәрләргә өстәмә хезмәт хакы түләнмәве, илмә такталарда татар теле аксавы, милли проектларга грантлар аз булуы. Тел комиссиясы әлеге мәсьәләне ничек хәл итәргә җыена? Айзат Шаймарданов татар теле торышына дәүләт теле буларак күзәтү ясады. Татар телле министрларда татар телендә чыгыш ясамыйлар. Инде шундый күрсәтмә булуга карамастан. Татар теленә карата җитди фикернең күптән ишетелгәне юк иде кебек. Октябрь аенда Марат Әхмәтов министрларга турыдан-туры мөрәҗәгать итте һәм шелтә белдерергә дә кыюлык тапты. Спорт министрлыгы, яшьләр министрлыгы, юл һәм транспорт министрлыгы, инвестиция агентлыгы, сәламәтлек саклау министрлыгы, аларның бүгенге көндә телгә мөнәсәбәте бик сүрән. Чыннан да, соңгы вакытта хөкүмәт җыелышлары, парламент утырышларында татар телле чыгышлар артуын инкар итеп булмый. Дәүләт советының соңгы сессияләрендә дә татар теле ешрак яңгырый. Моңа кадәр татарча чыгыш ясамаган һәм татарча интервьюлар бирмәгән депутат Шамил Яһүдин еш кына татарча сөйли башлады. Кандидатураларның һөнәри тәҗрибәсен, эшлекле сыйфатларын һәм югарыда әйтелгән законнар таләпләре туры килүләрен исәпкә алып, татарча чыгышлар гуманитар милли мәсьәләләргә бәйле булмаган тармакларга да үтеп керә кебек. Менә мәҗбүри медицина иминияты фонды мөдире Алсу Мифтахова соңгы вакытта татарча чыгыш ясый. Территориаль мәҗбүри медицина иминияты программасын гамәлгә ашыру чыгымнары 50 миллиард сум күләмендә бәяләнә. Димәк, тырышсалар булдыралар, әмма ләкин гомуми вазгыятны алсак, татарча чыгышлар әлегә җитәрлек түгел. Марат Әхмәтов моны хаклы рәвештә ассызыклады. Министрлыкларның бу мәсьәләдә закон үтәлешенә мөнәсәбәтен тирәнтен ачыклап, президентка без аңлаешлы һәм аның административ ресурсын файдаланырлык итеп бик көчле мөрәҗәгать әзерләргә кирәк булачак. Президент каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе ишканга әле ярты ел гына. Нәтиҗәләр ясау иртәрәктер, ләкин кыска вакыт эчендә әлеге комиссия һәр даим игътибар үзәгендә. Чөнки 30 ел буе ишетелмәгән, ләкин милли җәмәгатьчелек көтеп торган фикерләр яңгырый. Түрәләр үзләре ике теллелекне сакламый икән, татар телен ничек дәүләт теле дип атарга буласың? Менә омтылышын күрәм мин аны. Халык өчен эшлибез бит. Ул җитәкчеләр барысы да халык өчен куелган, халык мәнфәгатен кайгыру өчен. Бигрәк татар җанлы булулары өчен. Моңайдан татар министрларына татар телендә чыгыш ясарга өйрәтә башладылар. Атнасына 2 тапкыр КФУда дәресләр уза. Любой укулар алар бит файдалы. Поэтому без аны бик рәхәтләнеп тоже шунда барып укыйбыз. Рус телле министрларда татар телен башыннан өйрәнә. Я рассчитываю на то, что в ближайшее время я смогу проводить прием без переводчика. Татар теленең дәүләт теле буларак ни дәрәҗәдә булуы менә шушы юл күрсәткече буенча да ачык әйтергә мөмкин. Ул бары тик инглиз һәм рус телендә генә язылган. Әйтерсең лә бу татар башкаласы Казан шәһәре түгел. Ә баксаң Татарстанда ике дәүләт теле, татарча һәм русча язылган илмә такталар юл күрсәткечләре бары тик 67% гына тәшкил итә икән. Ә Казан шәһәре буенча бу күрсәткеч күпкә түбәнрәк дәрәҗәдә. Ел башында Татарстандагы илмә такталарны ике дәүләт телендә эшләр өчен 190 миллион сум акча таләп ителүе әйтелде. Дөрес, бу бер көн эчендә генә хәл ителми. Аның өчен чыгымнар да, дөрес тәрҗемә итүше дә һәм иң мөһиме ихтыяр көче кирәк. Бер ел узды, илмә такталарның үзгәрүенә әллә ни күреп булмый. Мин бер нәрсәне әйтәсе килә. Илмә такталар, әйтик, авыл исемнәре куелган, игътибар бирәм. Менә безнең авыл Ташлык. Ташлык. Хәрефе бар урыс телендә. Ләкин аны нигә рус телендә Ташлык дип куялар? Инде балчыклы безнең анда, юл өсте түбән кам барганда, балчыкли. Бу ниндидер бер ахмаклык дисәм дә инде һәм дөрестә инде шул сүз. Тел комиссиясының тагын бер эше ул районнарга чыгып җирле түрәләр белән очрашу. Гадәттә мондый җыелышлар җыр бию белән башланып киттеләр. Ахырдан анализа һәм кирәк икән тәнкыйтькә дә урын табылды. Сез бу мәсьәләләргә бармак аша карамагыз. Бик җаваплы хезмәттәсез. Август айында Арчада узган очрашуда 11 районның эшчәнлеген карадылар. Нәтиҗәсе шул, хәтта татарлар күпчелекне тәшкил иткән районнарда милли мәгариф түбән дәрәҗәдә. Татар телендә белем бирү Арча районында
92% татарлар яшәйтегән районда 37%. Шәһәр мәктәпләрендә, мәсәлән, инде яшәр матур түгел, классның яртысы урыс балалар икән, дик без аны аларны татарча укыта алмыйбыз. Шуңа күрә шуңа килеп чыккан саннар. Татарстанның төньяк районнары арасында иң түбән күрсәткечләр Биектау, Мамадыш, Яшелүзән, Питрәчтә. Бүген Татарстанда татар телен укучылар саны 65%-тан артык. Аны татарлар гына түгел, башка милләт вәкилләре дә өйрәнә дигән сүз. Ләкин тел комиссиясының мәгариф тармагына зур йогынты ясый алырлык коралы юк, чөнки бу тармак күптән федераль үзәк карамагында. Ләкин ата-аналар белән эшләү, мәктәптә милли чаралар оештыруны эшләргә мөмкин бит. Мин Марат Гутовичның хәтле тырышлык куеп йөргәнен күрәм. Сукланам. Ләкин бу менә Дон Кихотлык, менә җил тегермәннәренә каршы сөмлек тотып сугышу. Әгәр дә булар уңышка ирешсен дисәң, безнең туган телебез сакланып калсын дисәң, без менә бу 62 сәгать укыту системасын җимерергә тиешбез. Без интернетта яшибез ич. Без Татарстанга интернеттан чыгабыз гына ара-тура. Википедист Фәрхәт Фатхуллин комиссия эшендә татар телен интернетта көчәйтергә чакырып килде. Быел финанслар алып 2 бәягә игълан итте. Тел комиссиясе эшчәнлеген ул уңай бәялый. Мин интернетта яшим. Һәм интернетта керәсең икән, анда рус теле юк дияр, юк дәрәҗәсендә. Татар теле әлбәттә күпкә түбәнрәк. Халыкара дәрәҗәдә анда инглиз теленнән тыш бер нәрсә күренми диярлек. Татар телендә бөтен интернеттагы, бөтен галәмдәге феноменнар дәрәҗәсендә үстерергә кирәк. Гомумән тел комиссиясе төрле грантлар бирүне оештыра башлады. Бу нәрсә? Бу сәнгать конкурсларыннан алып балалар арасында фильмнар төшерү, мобиль кушымталар эшләү, китаплар чыгаруга кадәр турыдан-туры милли активистлар белән эшләү дигән сүз. Республикабызда 2 миллион 100 мең татар халкы яши. Җәмәгатьчелекнең игътибарын бер фикер җәлеп итте. Үз эшендә 2 дәүләт телен кулланучыларга бу күбрәк вакыт һәм эш таләп итә. Марат Әхмәтов өстәмә түләү булдыруны кайтарырга чакырган иде. 90нчы елларда кайбер оешмаларда, мисал өчен, милли китапханәдә файдаланылган әлеге тәҗрибә татар телен өйрәнүгә зур этәргеч бирде. Чөнки татар телен белү хезмәт хакына йогынты ясый. Ләкин тәкъдим тормышка ашармы? Бу сорау чыннан да әлегә бары сорау гына булып кала бирә. Татар телен саклау комиссиясе сорауларны бик вакытлы күтәрде кебек, менә җавапларын, ягъни проблемаларны хәл итә алырмы? Вакыт күрсәтер. Без күзәтеп барырбыз. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан.